Исәнмесез, Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген бездә кунак бар. Ул бик ерактан, Америка Кушма Штатларыннан кайткан милләттәшебез Илмир Әхмәтҗанов. Илмир, әйдә үзең белән якынрак таныштырып кит әле. Ничек барып чыктың син Америкага? Үзең кая туып үстең дә шуларны да? Ну, туып үстем мен Башкортстаннан, чыгышым белән Кушнай районы Яңа Курмаш авылында туган малай. 2006 елны студент программасы белән киттем. Шуннан башлап шунда яшәп ятам инде. Америкада. Ничек яшисең, нәрсәләр эшлисең син анда? Ничек яшим? Ничек дип әйтим? Бик зур гөл мәшәкатьләр белән, эш белән, бик шундый тулы тормыш белән яшим. Эшем бар, мине бизнес бар, общепит була инде ул. Бу инде безнең ничек була? Бу кафе булмый, ә менә без кафе үзебез кешеләрне килеп ашатабыз була. Һәм шул вакытта, мәсәлән, фестивальләр була бит инде, итальяннар көннәре, анда греклар көннәре. Безнеңчә әйткәндә Сабан туй инде, мәсәлән. Мин менә шул фестивальләргә барып халыкны ашатам инде. Шунардан тыш, шушы үзебезнең татар милли эшләре белән бик актив шөгыльләнәм. Күпме татар җыеласыз менә бер шәһәрдә? Нәрсәләр эшлисез сез анда? Нинди чаралар оештырасыз? Менә гүл нәрсәдер оештырабыз, менә гүл нәрсәдер оештырып торабыз. Һәр вакытта сорыйлар күпме кеше килә дип. Менә сезнең иштәсегез киләдер инде. Вот 2000 кеше килде дип. Юк. Килә 200 кеше, 300 кеше. Но иң зур инде 200-300 кеше килә. Ә инде менә тик торганнан гына 40-50 кеше җыелып алабыз. Татарлар инде бар. Татарлар дип инде кемдер менә татарлар инде һәм татар милли менә культурасын яраткан кешеләр дә бар. Но күпчелек инде татарлар Башкортстаннан, Кайсы телдә сөйләшәсез менә җыелышкан вакытта? Татарча. Мин үзем дөресен әйткәндә русча бик сөйләшмим дә хәтта. Татарча сөйләшәм, бөтен дусларым татарча. Инде тышка чыккач, башкалар белән инглизчә сөйләшәбез. Инглизчә сөйләшәсез инде, әйе. Сабан туйлары оештырасыз бит? Сабан туйлары оештырабыз, бик теге елның башланып китә инде, менә мартта Сабан туй була Майамида, 18 мартта. Ник шулай бик иртә ул? Ние анда бит кыш юк, анда бит инде аны вообще январьда башласаң да була. Мартта башлар, чөнки мартта аларга уңайлы, әгәр соңрак булса инде ул эссе була анда, бик кызу була, уйнап булмый, нитеп булмый мартта, анда уйнарга җиңел. Һәм инде бөтен менә бу теге өстәгәрәк штатлар, алар анда төшәлә, анда Сабандыга килә ала. Менә Сабан туйда ничә кеше җыеласызмы? Төрле уеннар уздырасыз инде, көрәш булмый инде. Уеннар уздырабыз, көрәш эшләгән бар иде, но көрәшне соңгы ниткәнебез юк. Көрәштән башка да бик күп уеннарны уйнатабыз. Кешеләр, мин әйтерим, 200-300 кеше җыела. Бик күп төрле штатлардан, төрле җирдән килгән кешеләр бар. 6 сагать, 5 сагать инде күршедә торып 15 минут тұрып яшәп яткан кеше килмәгән кешеләр дә бар, ондайлар да бар. Шулай инде. Ну, булай халык бик җыела. Теге кирәк, сорыйлар, бу кайчан була, ничек була. Һәм инде менә шундай яшәгән оештыралар. Яшьләр күпме Илмир менә аралашырга, сөйләшергә? Яшьләр күп, яшьләр бик күп. Яшьләр дә күп, уллар да күп. Һәм андагы олылар беләсезме, олылар дип хис итмиләр, ничектер анда менә яшьне юк. Алар яшь теге балаларны укырга җибәрдек. Хәзер үзебез менә без яңа тормыш башлап җибәргән кебек үзләрен хис итеп биеп йөриләр. Шуны әйтер идем. Менә Башкортстанга еш кайтасыңмы? Вакыт буламы? Елда кайтам. Елда кайтырга тырышам. Бер айга, ай ярымга елда кайтырга тырышам. Теге елны кайтып булмады. Кыстуда быелны елда кайтырга тырышабыз, ничек булса да. Салкын булса да, буран булса да. Монда көтеп торучы кешеләр бар инде. Бар, монда көтеп. Мине менә чынлап әйтәм, теге менә кайткан көннән башлап, теге бөтен җиргә кунакка җиртәләр, тегендә җиртәләр. Менә әле Казанга килдек, тегендә монсына кешеләр ачулана. Нигә син килмисең? Чөнки минем ничәмә еллар буе 2010ннан башладым. Шуннан башлап кем килсә дә шалтыратып, әйдә безгә кил, мин бөтен килгән кешене кунак итәм. Шул хаттым яратам, менә кеше килсә, сезне дә чакырам. Алла бирсә. Сез менә килсәгез, менә иң беренче кеше булып миңа килергә тиешсез. Шул хаттым яратам, менә үзебезнең яктан кешеләр килеп, утырып, чәй эчеп, татарча сөйләшеп, үз туганны күргәндәй булып шулай бит. Анда инде үзең телеңдә кешене күрдең икән, теге шул хаттым ничектер, үзең туган кебек инде ул. Шул теге авылдашың кебек, шул хаттым якын инде. Бөтенләй кайтырга теләмисезме, яисә анда яшәү кирәгрәкме әле? Ну, мин анда кирәгрәк.
керегрәк дип анда хисеттем үземне. Но койту мен инде Алла бирсә теге монда да тегендә дә шулай пока йөрим. Менә конкрет рәвештә Илмир давай койт, менә шушындый эш бар дисәләр, азак уйлармын, әле шакыр шуҗыгар. Илмир, менә кара әле, кемдер армияга китеп 2 ел хезмәт итә, яисә ел ярым татар телен, туган телен онытып кайткан була, урыс сүзләрен куша басы. Менә син сөйләшәсең чип-чиста татар телендә. Менә ул менә шундый кешеләр бар, ул менә тегендә дә күрә, теге 3 сүзне куша башлаганда инглизчә гына сөйләшеп йөри. Шуннан инде 1-3 елдан соң яңадан килә, әйбәттер татарча сөйли. Ул кеше яши, ераграк китә, үзенекенә якыная гына. Үз теленә якыная, үз балаларын кадерен аңлый, теге үзеңнекенә тартыла, кызлар менә җегетләр үз кешесен табырга тырышалар, татарларны, я булмаса башкортларны да. Ну үз культурасыннан ныграк якын. Хатын татармысың? Мен хатын башкорт, яртылаш татар. Кызының исеме ничек? Кызымның исеме Әминә, малайның исеме Әмир. Бик матур исемнәр, исән сау исемнәр. Амин шулай. Илмир, менә безне карап утыручы милләттәшләребезгә әйтергә теләгән теләкләрең нинди синең? Теләкләрем минем әйтер теләгем шул, менә кемдә булса, без менә татар булып, үзебезне, менә именно татар булып үзебезне танып, шуның белән горурланып йөрергә кирәк. Башка тегендә шул, башка берендә нигә дә искитәрлек анда бер җирдә дә юк. Иң матур үзебезнеке, иң әйбәт үзебезнеке. Хөрмәт итеп, кулыгыздан килгәнчә, нинди дә булса бер өлеш шушы милләткә, нинди дә бер өлеш кертергә тырышырга кирәк. Кем булсаң да, койда булсаң да. Нинди өлкәдә эшләсәң дә, теге бөтенләй, мин бит анда эшлим, менә мин анда автобусны җөртәм, теге минем эшем кысылмый түгел. Нинди дә булса бер кичкенә бер өлеш, тамчы гына тамса, бер генә тамчы булса да, шок кына. Елга бер генә тамчы булса да җитә. Тамчыдан күлләр җыела диләр. Менә килешәм. Илмир, балаларын татарча беләмсең? Менә балалар, малай русча сөйләшә, чөнки садикка китте, но татарча аңлый. Менә бөтен булган кайгы, әле менә бөтен булган нибез, менә бала татарча сөйләшсен, татарча аңласын. Ничә яшь малайыңа? 4 яшь, но әле нәнәләре бар, нәнәләренә кайтып бик актив шушыны нитергә инде аны. Телне нитергә, чөнки садикта бөтен балалар русча сөйләшәләр. Шуна ысынгадан килгән бөтен балалар инде кем Үзбекстаннан, Казахстаннан, шуна Татарстаннан. Шуна без бу балаларны бирдек бит инде анда инглизчә өйрәнерлек. Бу группа бөтен садикны русчага өйрәтеп бетте хәзер. Шуның өчен хәзер инде киресенчә, менә Алла бирсә минем ни бар, менә Татарстаннан, Башкортстаннан кызларны, менә филология факультетында укыган кызларны алып килеп, үзебездә тотып, алар инде менә шулай укытып, балаларны укытып, менә монсы инде менә шуны да милли тәрбия бирергә. Бу инде үземнең гаиләдә генә. Үземнең балаларга, үземнең гаиләгә. Алла бирсә менә шуны быелны менә Алла бирсә килергә тиешләр. Ярый, Илмир, теләкләрең изге. Алар тормышка ашсын. Амин шулай булсын. Исән сау кире Америкага кайтып, исән сау эшләп, кабат үзебезгә кайтып яшәргә ясасын. Амин шулай булсын, рәхмәт. Уңышлар. Сезгә дә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Америкадан кайткан милләттәшебез Илмир Әхмәтҗанов булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булашам.